Күзгі сәлем сізге, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Жай үтіп жеткәне сизмидә калганбыз бит, Рафина. Әйе шул, хәзер инде көз булгач, жылы юрганнар астында, кайнар чәйләр эчеп, төрле фильмнар, сериаллар карап кына утырасы калды. Шуңа күрә бүген җырчыларыбызның яраткан фильмнары турында сөйләп, сезнең белән дә уртаклашырбыз. Студияда без Рафина Ганюлина һәм Разил Камалов. Кузгалдык. Әле кайчан гына Зөлфирә безнең хит-парадка килеп кушылган гына иде, инде саубуллашып вакыт җиткән. Зөлфирә Шайдуллина Мирзаяновага уңышлар теләп, клибын тагын бер кат тарап китик әле. Борылып бер күздә салмадым, тилмереп тик бер сүз көткәндә, әрнемәс дидеңме йөрәгем, ятларга сарылып үткәндә, сөйәм дип бәгыренә телмәллә, сыңарып хәлләрен белмәллә, суныган сап-салкын учакның гөлләрен туздырып йөрмәле. Килә бит, Рафина, килә. Нәрсә килә? Нәрсә булсын инде? Премьера. Яңа клипны каршы алыйк. Ике күскәемнең карасында йөгереп лә йөри балачагым, күңелемә уйлап калачагым. Күңелемә уйлап калачагым. Күңелемә уйлап калачагым. Балачагым, ялкыннарга илтеп салачагым, мин яшәгән утлы гомерләрнең юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Йөгереп лә йөргән балачагым, гомер буе сата барачагым, картлыгымда ишек кагачагым, ләйсән булып җанга тамачагым. Ләйсән булып җанга тамачагым. Ләйсән булып җанга тамачагым. Йөгереп лә йөри балачагым, көннәремнең агы карасында, безнең җаннар гомер буе юлда, шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Йөгереп лә йөри балачагым. Эй балачак, балачак.
TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безгә кушыл. Telegram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Язмышыма каршы барам, буйсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам еллар буйлап, йөрәгемдә якты балкыш. Барам таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Мәхәббәткә ышануым, яшәвемә бирер дәрман. Яратуда минем көчем, яратуда минем дәвам. Барам еллар буйлап, йөрәгемдә якты балкыш. Барам таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Yıllar boylap, yüreğimde yaktı bakış. Baram anlarımda, bәхет юра миңа язмыш. Барам таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Чиратта команда Разил. Якташлар Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Егетләрнең аерып әйттердәй фильмнары юк икән. Барысы да диярлек кызык диләр алар. Әйе, аннан соң фильмнар карарга вакыт та калмый дип елмайдылар алар. Аның каравы шәп клип төшерергә вакытлары кала. Әйдә тизрәк аларның җырларын тыңлыйк әле. Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine karab duyalmam Sözlerimni deşmey kalmam Sensiz başka yaşayalmam Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine
матурлык хаман мөмкин түгел онытырлык айдан төшкән бер фәрештә түгелме иркем синең сырлы күзләреңдә изде калды хәзер мәңгелеккә иртән торгач һаман сине уйлыймын Оныталмам уйламый сине һич тора алмам серле күзләреңә карап туя алмам сүзләремне дәшми калмам синсез башка яши алмам Оныталмам Оныталмам уйламый сине һич тора алмам серле күзләреңә карап туя алмам сүзләремне дәшми калмам синсез башка яши алмам Оныталмам сүзләремне дәшми калмам синсез башка яши алмам Оныталмам Hürmetli dostlar, sizni barıgızında sezon açılışı konsertine çağırıp kalabız. 25 сентябрь Unix konser zалы. Siz yaratgan jırlar ham jırçılar, yaxşı keyif sizni qarşı alır. Әлегә алдагы клипni карап китик әле. Газизлеген туган якның Аңладым шиткә киткәч Сагынудан саргаюдан Күңелләрем өзелгәч Кузмарра урамнары Тауына менеп карарга Яшьлегемнең сөйгән ярым Шунда эзләп табарга
алдагы катнашучыбыз ул Рафис Калимуллин. Беләсең Бразилияны яраткан фильмын? Кызык, әйтеп кара әле. Москва слезам не верит. Охо, вот фильм бу. Афәрин Рафис. Ә хәзер патриот Рафис Калимуллинның клибын карап үтик. Bir mizgil, ni bari bir mizgil, bu jirde birilgen gömeriler. Yazılarda, şeylerde, küzlerde, мәңгілік tugiller, tugiller. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле, bulurga bu jirden, bir kaçanda sını tugel. Yanımışı, Ütkende kolganlar, yaşnikle biz bugün. Yazılarda, şeylerde, küzlerde, bәхетле bulurgasın tügün. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле bulurga bu şehirden, bir kaçanda sını tügün. Yanımışı, Sanargan yazlarda, şeylerde şeşeke kümele. Yaratıp yaşasan bu şehirde, ömürler bәхет getirinme. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле, bulurga bu şehirden, bir kaçanda sını tügel. Yanımışı, Дуслар, sizge әйтәсе bir sözüбез бар. 17 декабрьдә Илхам Шакиров исемендәге концертлар залында Елның иң төп музыкаль вакыйгасы халыкара Татар җыры фестивале узачак. билетлар сатуда, барыгызны да көтеп калабыз. Әлегә Азалия Валиеваның шәп клибын карап китик әле. Томан бір мәлдә никтер тукталып калам. Юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем
бақыр деп ойламағыз. Бір вақытта да жабан бәхет қаршысына көңіл түшсе де, күшім бітсе де, қояш батса да. Жүрегім тепкені шағыны да, солашым алғаны шағымда, бәхетім янда болығанда, тоқталмам да, тоқталмам. Дауылдан соң күн аязып, қояш балқыса, дүния нұрлана, жиһан нұрлана. Нұрын сибәр қояш болып, шатлық үләшіп, яшик дүнияда, яшик дүнияда. Жүрегім тепкені шағыны да, солышым алғаны шағымда, бәхетім янда болығанда, тоқталмам да, тоқталмам. Жүрегім тепкені шағыны да, солышым алғаны шағымда, бәхетім янда болығанда, тоқталмам да, тоқталмам, тоқталмам да, тоқталмам. Рамазановлар гаиләсе кичләрен бергәләп утырып кинолар карарга яраталар икән. Кара безнең кебегеме? Вакыт булганда. Менә иң ахыргы караганнардан беләсеңме нинди, Рәфинә? Менә андый мәгълүмат юк шул миндә, Рәзил. Мажор сериалы икән ул. Менә миңа кызык, әлеге сериалны карап, мажорга әйләнеп булам икән ул, Рәзил. Анысын Ризат белән Зинерадан сорарсың, матурым. Әлегә җырлы гаиләнең клипларын карап китик. Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары, балык тотып уйнап үскән, инешләре елгалары. Кайтып киләм авылыма, сукмак төшкән урамнарын, урап узам әле тагын, бер туздырып тузаннарын. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым. Кайтып киләм авылыма, көткәнсеңдер син дә мине, тәби атлап үскән нигез, туган өем тарта мине. Ни хәлләрсез туганнарым, әти-әни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын, сагындым бит авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакайым, хәлләр ничек авылкайым.
кайын Сағындыра, сағындыра Қайтмай тұрсам олыма Қайта сиңа бола кайын Хәлләр ничек авыл кайын Қайта сиңа бола кайын Хәлләр ничек авыл кайын Но вы даете. Илшат Яппаров түрлі стильдегі фильмдар құрырға яратам деп білдірді. Комедияда, қорқыныш киноларда, мелодрамаларда қарим деп елмайды ол. Білесің Марафина, бұл кішінің көп қырлы талант екенін де испатлый деп жазылар ғалимнер. Шулай булгач, күп қырлы талант иесі Илшат Яппаров сіздің телеэкрандарда. Қаршалығыз. Білмәсәң дә сөюемені Үз алдыма гына сөярмын Очрашканда хәлең ничек дисәң Хәлем бик тә яхшы диярмен Белмәсәң дә сөюемені Тып-тын гына сине сөярмын Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемені Тып-тын гына сине сөярмын Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемені Үз алдыма гына сөярмын Кагылмаска синең бәхетеңә Язмышыма мин баш иярмен Белмәсәң дә сөюемені Тып-тын гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемені Тып-тын гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемені Үз алдыма гына сөярмын Бер артыңнан карап иштән генә Сине сөйдем бит мин диярмен Белмәсәң дә сөюемені Тып-тын гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемені Тып-тын гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен
Парадыбызның иң яшь катнашучысын каршы алабыз. Ул Таңсылу. Җырчының яраткан фильмы 2005 елда төшерелгән «Гордость и предубеждение» икән бит. Таңсылуга әфәрин дип әйтеп, TMTV Production белән берлектә төшерелгән клибын карап китәбез. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан, чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур, елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур, елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Күңеле гүзәл кешенең йөзедә матур була, бәхет тулы күзләрендә мәхәббәт балкып тора. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур, елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан, чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур, елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур, елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр. Уфа егете, минем достым Илнар Гилманшының яраткан фильмнары ул «Форсаж», «Великий уравнитель» дип җавап бирде ул безгә. Гомумән алганда Джейсон Стэтхэм төшкән фильмнарны бик яратам ди җырчы. Фикерен ишеттек, әлегә Илнарның клибын күреп узыйк әле. Вакыт белән күптән инде сыналган, озак еллар, елларга ул сузылган. Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешү бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда.
Әлем иту Кирәк тә барып күрү Нинди бәхет Ул тату гаилә булып Бергә Кунакларга йөрүшу Чын дуслар янда булганда Хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны Яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булганда Хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны Яшәү бәхет бу дөньяда Алга куйган максатларга җитәрбез Алла бирса бергә юллар үтәрбез Безнең дуслык чын егетләр дуслыгы Кирәк чакта сүзебезне әйтербез Чын дуслар янда булганда хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булганда хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда Алдагы җырчының күңеленә 2 фильм кирип калган. Беренчесе Джанго Освобожденный, Икенчесе Султан Сулейман хан. Кем ул дип сорыйсызмы? Ул Раян Садриев. Фильмнар турында белдек, ә хәзер Раянның клибын карар вакыт җитте. Күңел төшә кайчак дустың ялгышса, җанга рәхәт була кемдер табышса, үткән була көнең кичкә авышса, бәхеткә юрала парлар кавышса. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Һәркем белә аңлый тормыш тамаша, кызык эзлим диеп кемдер адаша. Көтеп яшәүче бар өзлеп сөйгәнен, ташлап китүче бар ярым дигәнен. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама.
Чиратта безнең Харидиновлар гаиләсе. Аларның яраткан киноларын беләсеңме, Рафина? Әйе, мин моны белештем. Рамил белән Рамилә татар фильмнарына мөкиббән китәләр икән. Үзебезнең татарча Галия Бануга өстенлек бирәбез дип сөйләделәр. Булай булгач, татар мультфильмнарына да мәхәббәтләре көчледер инде. Син бик дөрес әйтәсең, Разил. Балалар белән татар мультфильмнарын карарга яратабыз дип сөйләделәр алар. Афәрин сезгә, Рамил, Рамилә. Хәзергә сезнең клипны карыйбыз. Senin süygenim artıp algan dünyanın yeni. Күргән сайын һаман сокланам, син булмасаң сөюк сыман. Yok sizlerge beylemeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Yok sizlerge beylemeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Ayak şaluşçılar bulmasın, ökkenişler bırşıp durmasın. Синҗебе неш кирәк булып, эзелмәсен кинәт тартылып. Yok sizlerge beylemeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Yok sizlerge beylemeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Her kararışım uyaş yaktası, suyu alıp gelgen ahrası. Син бит минем бердән бер генә, сөюк хисләрендә бер генә. Yok sizlerge beylemeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Yok sizlerge beylemeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Синчиле ise her яктан, мин бит сине үлеп яратам. Мин бит сине үлеп яратам. Ислам Калимуллинның яраткан фильмы ул Рей дип атала икән. Әйе, Рей Чарльз турында биографик фильм булып санала ул. Сезгә дә тәкъдим итәм диде Ислам. Әлбәттә карыйбыз, тик әлегә Исламның клибы сезнең телеэкраннарда. Тагын яңгыр күзләремнең төсен юа, билгесезлек
Жан ишетә тәнем туңа, йөрәк түрем телгәлидер, яшен камчы юатырга телим әллә яңгыр тамчы. Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән, тагын яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, калдым яңгыр уртасында. Ышана алмыйм, хәзер инде туктасына. Синең миндә һич юлмас, җылың калган. Хыялларым сине эзли һаман. Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән, тагын яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, тагын бүген күкләр дулый. Бергә чакны күңелемнән сызып булмый. Җан юатыр төсләр әллә калмаганмы? Әллә дөнья шул яңгырдан яралганмы? Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән, тагын яңгыр юа яшьле күзләремнән. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Сүндерергә тырышма син. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Гүзәл Әхмәтованың яраткан фильмы ул Джейн Остин романы буенча төшерелгән «Гордость и предубеждение» фильмы. Әйе, инде ничә тапкыр караганны хәтерләмим дә дип елмайды җырчы. Булай ук булгач, без дә Рәзил белән карыйбыз әле бу фильмны, шулаймы матур? Карарбыз. Әлегә Гүзәл Әхмәтованың клибын карарга тәкъдим итәм, игътибар экраннарга. Кайтыр юллар буламаса да, табараманы күк яшьле
Узган үткәнем хисләремне сак-сак кагылам. Алсу туманга терелгән үсмер чакларымны сагынам. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым таламады. Ашкын самада талапын самада бәхеткә барган калмады. Кайтыр юллар булмаса да кайттым әле яшьлек ярыма. Үткәннәрне искә алып, өмет алдым якты хыялга. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым таламады. Ашкын самада талапын самада бәхеткә вакыт калмады. Тормыш дулкынына да кагылып та күңел канатларым таламады. Ашкын самада талапын самада бәхеткә вакыт калмады. Ашкын самада талапын самада бәхеткә вакыт калмады. Бәхеткә вакыт калмады. Тапшырыгыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп китик. Күңелемә уйлап калачагым. Күңелемә уйлап калачагым. Барам еллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам таңнарымда бәхет юра миңа язмыш. Unutulmam,
Малганы шагымда бәхетем янда булганда тукталмам да тукталмам Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Белмәсәң дә сөюемне Тыптың гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Белмәсәң дә сөюемне Тыптың гына сине сөярмен Үзем генә сөеп сөенермен Көенермен Яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булганда Хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны Яшәү бәхет бу дөньяда Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала Ялгызлыкта калган чакларында Елама син, елама Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Юк сүзләргә бәйләнмәгә Баш бәгыргә әлләмәгә Син җиле исә һәр яктан Мин бит сине үлеп яратам Тагын яңгыр юа синең эзләреңнән Тагын яңгыр юа яшьле күзләремнән Яңгыр, яңгыр тукта әле тынычлан син Хисләр кайнар сүндерергә тырышма син Тормышы дулкынында кагылып та Күңел канатларым талмады Ашкын самада, талпын самада Бәхеткә вакыт калмады Тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, Артур Хайруллин турында сөйләп алыйк әле. Артурның яраткан фильмнарына килгәндә, алар «Всё, везде и сразу» һәм 13-нче этаж дигән фильмнар булып чыкты. Үзебезнең исемлеккә язып куйдык. Бүген кайткач күпме фильм карыйсы була икән. Емер Афина? Ой, әйтмә дә инде Разил. Тик әлегә без рәхәтләнеп клиплар карыйбыз, шуңа күрә телеэкраннарда Артур Хайруллин үзе. Сине очратканнан
бирле Күңелемне назлы хисләр биләде Моңа кадәр бу гомерем моңсу бер җыр иде Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле җырлый минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Бер дә уйламаган идем бәгырем Күңел күгем күптән инде Кара болыт иде Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле Оча минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Сине ойламаган идем Сине очратырмын диеп ойламаган идем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм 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 Бүгінгі тапшырудан соң «Карарга кирәкле фильмнар» дигән исемлек тулгандыр инде. Әйе, без дә Рәфинә белән бүген рәхәтләнеп кинолар караячакбыз инде. Тормышларыгыз матур фильмнарда кебек булсын. Ә юлларыгызда бары тик уңай персонажлар гына очрасын. Шуның белән без Рәфинә Ганиуллина һәм Разил Камалов сезнең белән сау булашабыз. Исәнлектә күрешик.